Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар! Эфирда Бергә-бер тапшыруы. Әлеге тапшыруда без хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Кеше гомере тулы бер китап. Аның һәрбер бите бер-берсеннән аерылып тора. Безнең хәзрәтләребез дә төрле, ләкин аларның һәрберсендә дин юлына килү тарихы берләштерә. Ә бүгенге чыгарылышта исә без мәркәзебезнең Өмет мәчете имам-хатыйбы, Коръән-хафиз Ильяс хәзрәт Сабировның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллаһ. Бергә-бер тапшыруын Ильяс хәзрәт Сабировның эш кабинетыннан башлап җибәрәбез. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә аләйкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әлеге тапшыруны хәерле, имин башкарып чыгу өчен Аллаһы Тәгалә сезгә дә, безгә дә тел ачкычлары бирсен иде, хәзрәт. Әмин. Әмин, әмин. Хәзрәт, без тапшыруыбызны Өмет мәчетенең тарихыннан башлап җибәрик әле. Нинди тарихка ия мәчет бу? Бисмиллаһир рахманир рахим. Безнең бу мәчетебез 2010 елда, әлхәмдүлилләһ, ачыла. Шул вакыттан бирле инде эшләп килә. Ләкин моның инде бу мәчетнең инде бар тарихы алга тезелгәнгә кадәр инде мәгълүм булганча, менә бу Борисолеск бистәсе ул бит инде рус авылы була һәм борынгы авыл. Монда инде мәчет булмый. Шуннан соң инде әкрен генә Инде монда татарлар килә башлыйлар, мөселманнар, әлхәмдүлилләһ, һәм инде карар кылалар намаз бүлмәсе ачырга дип. Намаз, намаз укырга, бергә җыелып укырга дип инде. Шулай иттереп инде менә Минхат абыебызның инде йортында башта җыелалар. Безнең инде аксакалыбызның йортында җыелалар да. Һәм шуннан соң инде карар кылалар, инде әйдәгез ди, җыелып инде халыктан инде акча җыеп мәчет төзи башлыйк дип. Һәм бу эшне инде Башында Әсхәт абыебыз, аксакалыбыз торды, шул башлап җибәрә бу эшне. Инде халыктан акча җыю, инде җир артыннан җөрү. Шуннан соң аның инде малае үлеп китә, урыны инде җәннәттә булсын. Инде башкара алмыйм ди, башка ди. Шуннан инде ул эшне үзенә, өстенә инде Минһат абыебыз, аксакалыбыз ала. Ул инде аның артыннан җыри башлый, халыктан акча җыеп, инде җирне, җирне инде мәчеткә барлап, шулай иттереп инде халык белән инде эшне башлап җибәрелә. Башта инде ул участокны чистарталар, яхшы иттереп, шуннан соң инде нигез салына башлый. Нигез салына башлый, ләкин инде акчалар җитеп бетми. Минһат абый инде финансирование эзләп инде эзләп китә һәм инде менә Илсур Раисович Мечшин, Аллаһ Тәгалә анардан разый булсын, иксез-чиксез әҗер-савапларын насыйп әйләсен, инде ярдәм итә, яңа урын бирә һәм дә шунда инде мәчетне инде, әлхәмдүлилләһ, аның Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде, аның ярдәме белән инде мәчетебез, әлхәмдүлилләһ, төзелә һәм менә 2010 елда инде ишекләрен ача. Хәзрәт, сез үзегез әлеге мәчеттә ничәнче елда эшли башладыгыз һәм кайчан имам-хатыйб булдыгыз? Бу мәчеттә мин инде ачылганнан бирле инде җөрим, чөнки үзем бу мәчет, бу инде бистәгә 2007 нче елда күчтем. Монарга кадәр инде без Нурислам мәчетенә, менә монда күрше бистәдә булган мәчеткә җөри идек. Шуннан соң инде менә 2013 нче елда ачылгач, инде Монда инде җөри башладым намазлар укырга. 21 нче елда мин инде мине монда имам-хатыйб иттереп инде билгеләделәр. Әлхәмдүлилләһ. Хәзрәт, балачак еллары, алар күңелле тарих, алар турында һич сөйләшмичә булдыра алмыйбыз. Сез кайда һәм кайчан тудыгыз, Ильяс хәзрәт, һәм нинди гаиләдә үстегез? Сөйләп китсәгез иде. Мин тууым минем, мин Казанда тудым һәм Казанда инде яшәдем, әлхәмдүлилләһ, инде Авиастроительный районда, менә бу районда яшәдем, әлхәмдүлилләһ. Минем әтием инде ул машина йөртүче гомер буе, инде менә хәзер 40 ел инде менә Оргсинтезда эшли, башта ул машина йөртте, хәзер инде менә автослесарь булып эшли. Әнием инде минем пешекче, инде повар, 22 заводта башта эшләде, шуннан соң инде Оргсинтезда шулай ук эшләде, хәзер инде өйдә. Башта без фатирда яшәдек, дәү әни белән инде бергә. Шуннан соң инде менә әти 2000 нче елда инде җир алып, менә бу бистәдә, Борисоглебск бистәсендә Йорт төзеп, инде 2007 нче елда без монда инде күчтек. Хәзрәт, ә сез кечкенә вакытта нинди бала идегез? Алайса без хәзрәтләрне һәрвакыт тәртипле, шуны тыйнак кына итеп күрәбез. Ә бала бит ул төрле була, шук та булгандыр. Сезнең гомумән нинди балачак тарихларыгыз бар һәм Ильяс хәзрәт Сабиров нинди бала иде ул? Болай мин үзем тыныч бала идем. Болай бик теге бик, бик шаян шук түгел идем. Ләкин инде бала булгач булгандыр инде. Төрле вакытлар. Әрләп тә алалар иде инде. Кайвакытта инде ләгә иде дә инде. Ләкин гомумән алганда тыныч идем. Тырыша идем, ярата идем футбол уйнарга, спорт белән шөгыльләнергә кечкенәдән, велосипедта йөрергә, инде бөтен балалар шикелле шулайдыр. Тик мәктәптән кайтканда да, мәктәптән кайтып, сразу җигерә идем инде мәктәп кырына, әй, футбол кырына, инде футбол уйнарга. Гел футбол уйный идек. Мәктәптә дә инде буш вакыт булса, малайлар белән чыгып футбол уйный идек. Спорт, спортка бик каты тартылышым бар иде инде минем. Хәзрәт, бала чакта мәктәп еллары тулы бер тарих битен алып тора. Сезнең мәктәп елларыгыз ничек узды? Сез яхшы укыдыгызмы? Дүртле, бишле инде. Кайвакытта өчләр дә була иде, төрле вакытлар. Болай уртача укый идем инде, бик яхшы да түгел, бик начар да түгел дигәндәй. Әйтеп киткәнчә инде, башта мин беренче һәм беренче сыйныфтан алып өченче сыйныфка кадәр мин 62 нче мәктәптә укыдым. Менә монда Рахматулла мәчете янындагы инде мәктәп. Шуннан соң инде мин Госмания мәктәбенә инде күчтем. Анда 11 нче сыйныфка кадәр укыдым. Болай, Аллага шөкер, билгеләр инде яхшы иде. Әни дә инде гел контрольдә тота иде. Теге, улым, укырга кирәк, инде тырыш дип гел инде өндәп, теге алга этеп тора иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә рәхмәте яусын анарга, тырыша иде. Мин дә инде теге әнине тыңлап, тырыша идем инде укырга, теге өй эшләрен дә эшләргә, калдырмаска, укытучыларны тыңларга. Шулай иттереп Укый идем инде. Мәктәптә яраткан фәннәрегез нинди иде, хәзрәт? Мәктәптә мин физиканы ярата идем, география фәнен ярата идем, шулай ук бик тә биологияне ярата идем, кеше төзелешен өйрәнергә бик бит инде гаҗәеп, ничек иттереп кеше, Аллаһ Тәгалә ничек иттереп кешене бар иткән, ничек иттереп ул аның анарга теге кан тамырларын ничек иттереп ясаган, менә буны өйрәнү минем өчен бик кызык иде. Биологияне бик каты ярата идем. Хәзрәт, инде шушындый дөнья фәннәре турында сүз кергән икән, Ильяс хәзрәт Сабиров әгәр дә имам-хатыйп булмаса, әлеге дөньяда тагын нинди һөнәр иясе була ала иде? Кем булу турында хыялландыгыз сез бала чактан? Тәрҗемәче булып булырга теләгем бар иде. Менә динне инде өйрәнә башлагач, инде гарәп телен инде тирәнтен өйрәнә башладым һәм инде минем инде ихтыяр бар иде яки инде Коръән ятларга барырга, Яки телне өйрәнергә, ягъни гарәп телен инде тәрҗемәче булырга, гарәп теленә инде тәрҗемә итү. Һәм инде мин Коръән укуны, әлхәмдүлилләһ, сайладым, анарга үкенмим. Ләкин шундый менә мөмкинчелек бар иде. Тел, телне шулай ук өйрәнү, тәрҗемә итү минем өчен бик кызык. Хәзрәт, имам-хатыйб иттереп билгеләделәр сезне, яшь егетне. Әти-әниегезнең фикере, киңәшләре нинди булды? Бу бит зур җаваплылык, билгеле. Әлбәттә, мин инде нинди генә эшне башласам да, гел әти-әнидән инде фатиханы, аларның фатихаларын сорыйм инде, гел аларның киңәшләрен сорыйм. Чөнки алар бит инде әти-әни ул дога кыла, баласы өчен инде хәерлесен сорый. Инде шундый менә, менә мин әйтәм, шундый иттереп миңа тәкъдим кылдылар, имам булырга дип, сез ничек карыйсыз дип инде әти-әнидән сорадым. Алар инде әлбәттә каршы булмадылар. Гомумән, инде Әти-әни миңа беркайчан да минем инде сайлауларыма, инде минем ихтыярларыма беркайчан да каршы килмиләр иде. Гел инде дога кылып кына, улым, ярар, син самое главное тырыш, укы, инде файдалы бул кешеләргә, инде гыйлем ал, гыйлемне тарат дип, шулай иттереп кенә инде гел миңа инде дога кылып, мине инде миңа инде ярдәм итәләр иде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Хәзрәт, ә бүгенге көндә сезнең хоббиларга вакытыгыз каламы? Әйтик, китап укырга, спорт белән шөгыльләнергә яки нинди дә булса яңа гыйлем алырга, әллә имам-хатыйплык эше барлык вакытны да алып торамы ул? Аллага шөкер, вакыт, вакыт табыла, анарга да тырышам инде хәзер китаплар укырга. Теге яшьрәк чакта күбрәк инде спорт белән шөгыльләнә идем, футбол уйный идем, менә мусульман кардәш белән дә, ләр белән җыела идек. Хәзер инде Күбрәк китапка инде минем кызыксынуым уянды, күбрәк инде хәзер китаплар укырга, гыйлем алырга, хикмәт өйрәнергә инде тырышам. Чөнки бит инде имамлык эше ул җаваплы һәм кирәк инде менә кешеләр сиңа сораулар белән киләләр, инде әгәр дә синең инде гыйлемең булмаса, син аларга ничек иттереп җавап бирәсең? Шуңа күрә тырышасың инде өйрәнергә. Кешеләргә инде файдалы булырга ул яктан. Ә, шулай ук инде, әйтәм бит, хәрәкәтләнмичә дә булмый, вакыт-вакыты белән инде шул җыелабыз, менә футбол уйныйбыз, малайлар белән дә волейбол уйныйбыз, теннис өстәле бар мәчетебездә. Шулай ук инде шуның белән дә шөгыльләнәм, әлхәмдүлилләһ. Шуның белән эшлибез, уйныйбыз дигәндәй. Хәзрәт, балачак иленнән иң сагынып искә алган хатирәләрегез нинди? Бала чактан мин инде нине, җиңеллекне сагынам. Андагы булган инде рәхәтлекне, шул кичләрен футбол уйнарга чыгулары, авылга кайтулары инде бигрәк истә. Менә дәү әти-дәү әнигә кайтып, анда инде сыер саклап, инде аны балык тотып, инде печәнгә барып, бөтенесе дә менә бу инде минем истә, бик истә калган әйберләр инде. Хәзрәт, бала чагыгыздан бер истә калган кызыклы вакыйганы да сөйләп узыгыз әле тамашачыларыбызга. Кызыклы булган вакыйга, ул да булса инде минем истә калган, ул да булса бер инде әти намазга инде баскач, без Борнай мәчетенә барган идек. Анда Коръән хәтем кылалар иде. Коръән хәтем кылалар иде, тулысынча Коръән укып чыгалар иде таравихта. Һәм мин инде беренче тапкыр баргач, бик инде гаҗәпләндем. Ничек инде бу Коръәнне яттан укып була икән дип инде Һәм бу минем йөрәгемә бик каты нитте, то есть сеңеп калды. Бәлкем шуннан соң да күп еллар узганнан соң мин менә бу Коръән юлын, Коръән өйрәнү юлын сайлаганмындыр дип инде уйлыйм. Аллаһ Тәгалә миңа шулай иттереп менә инде сеңдергән. Менә бу шул Коръән хафизны ишетү, әле бит әле алай юк иде, таралмаган иде. Коръән ятлау дигән әйбер, хәтта менә минем кечкенә чакта әти инде әти-әни тырыша иде Коръән ятлатырга, ләкин менә хәзерге шикелле кружоклар, Коръән өйрәнү кружоклары юк иде. Һәм хафизлар шулай ук әз иде. Һәм бу инде минем өчен бик инде гаҗәеп булды. Коръәнне дә ятлап була икән бит әле шулай иттереп. Аны ничек иттереп шулай иттереп истә калдырып була дип мин инде шаккаттым инде. Хәзрәт, Ильяс дигән кечкенә малайның бүгенге көндә мәркәзебезнең зур бер мәчетендә имам-хатыйп булып эшләү турында нинди дә булса хыялы, мөмкинлеге бар идеме, гомумән? Кечкенә чакта аның турында бер дә уйламаган идем, имам булырмын дип, мин инде, ләкин бар иде минем теге кешеләргә инде файда китерү дигән әйбер, теге тырыш, тырышырга, ничектер ярдәм итәргә, ярдәм, ярдәм күрсәтү ул бар иде, ләкин имам булу минем инде күз алдыма да килми иде. Үсә төшкәч, әйе, мин инде Коръән ятлый башлагач, инде кешеләргә менә гыйлем өйрәтергә, укытырга, Коръәнне укытырга дип инде миңа ул бик каты ошады. Һәм мин анда инде дәвам иттем. Менә Ярдәм мәчетендә дә бит инде мин өч ел эшләдем. Балаларга шулай ук Коръән укыдым, миңа ул бик өйрәтә идем, бик миңа шул ошый иде. Һәм инде менә бу имам булу минем тормышымда икенче бер этап. Инде монда балалар белән генә түгел, монда инде олылар белән, монда инде э, кешеләр белән эшлисең, төрле кешеләр белән эшлисең. Бу инде минем өчен яңа әйбер иде. Э, ләкин әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шулай иттереп насыйп иткән икән, мин моның белән разый, әлхәмдүлилләһ. Һәм бу, бу мөмкинчелеккә миңа инде кешеләргә инде менә бу хаклыкны җиткерү, ярдәм итү, инде файдалы булу минем өчен инде бу бик Шатлыклы әйбер. Хәзрәт, әлеге өлештә сезгә ике вариант биреләчәк һәм сез алар арасында бары тик берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Сез әзерме? Әйе, әзер. Беренче категория, буш вакыт яки хобби категориясе, Ильяс хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү. Элек яшьрәк вакытта спорт белән шөгыльләнү булса, хәзер инде күбрәк китаплар белән дуслашырга тырышам, китаплар укырга, инде гыйлем алырга өстендә инде эшлим. Бик күркәм. Хәрәкәт итү төре категориясе, велосипедта йөрү яки машина йөртү хәзрәт? Күбрәктер машинада йөрү, чөнки хәзер шундый вакыт, машина белән инде тиз вакытта төрле җиргә барып җитеп була, күбрәк эшләр эшләнелә. Инде буш вакытта ял иткәндә инде велосипед белән дә инде чыгып керәбез, чөнки хәрәкәтләнергә кирәк, хәрәкәттә бәрәкәт. Рәхмәт. Гаилә категориясе, үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, Ильяс хәзрәт? Икесе дә. Үзем, үземне дә һәм дә инде баламны да, әлбәттә, уңышка ирешү инде мөһим. Менә шундый үзенчәлекле җавап. Гомер категориясе, яшь калу яки тәҗрибә туплау, хәзрәт? Тәҗрибә туплау. Чөнки инде бу килә, киләчәк өчен дә, инде үзең өчен дә һәм дә инде тирә-юньдәге кешеләр дә өчен дә ул инде файда. Рәхмәт. Гыйлем категориясе, оста-остаз булу яки сәләтле шәкерт булу, Ильяс хәзрәт? Остаз остаз булу. Әйе, кешеләргә инде файда китерү, әйтеп киткәнчә инде, инде файдалы, файда булып, файдалы булып яшәү, инде шул күп, күп, күпкә инде күңелгә. якынрак ята. Рәхмәт. Һәм финал категориясе, уңышлы бүген яки якты киләчәк хәзрәт. Якты киләчәк. Ләкин инде якты киләчәкне инде әгәр дә бүгенге көнне бүгенге көн турында уйламасаң, бүгенге көндә кайгыртмасаң, киләчәк инде әлбәттә инде якты булмаска мөмкин. Шуңа күрә кеше инде инде хәзерге вакытта инде тырыша һәм инде киләчәктә инде якты киләчәк булсын дип инде өметләнә. Ә нәтиҗәсе инде Аллаһ Тәгаләдән. Исегезгә төшерәм, эфирда Бергә-бер тапшыруы. Һәм без бүген мәркәзебезнең Борисоглебский бистәсендә урнашкан Өмет мәчетендә кунакта һәм әлеге күркәм Өмет мәчетенең намаз залына күчтек. Ә димәк, Ильяс хәзрәт, сезнең дин юлын да өйрәнер мизгелләр килеп җитте, әлхәмдүлилләһ. Рөхсәт итсәгез, беренче сорауны да биреп узар идем. Ильяс хәзрәт, һәрбер кешенең дә дин юлына килү тарихы аерым бер китап кадәр. Әлбәттә, анда төрле-төрле вакыйгалар бар һәм шушы вакыйгалар турында сездән дә сорап китәсе идек. Кайсы мизгелдә сез, Ильяс хәзрәт, дин юлына бастыгыз? Һәм килү юлыгыз озын булдымы, әллә һич көтмәгәндә килеп чыктымы? Әйдә, бу сорауны икегә бүлеп карыйк әле. Кайчан гомумән дингә бастыгыз һәм кайчан имам хәзрәтебез булып эшли башладыгыз? Дин юлына инде мин кечкенәдән, әлхәмдүлилләһ, күреп үстем. Беренчедән инде дәү әти, дәү әнием намазда иделәр, Аллага шөкер. Дәү әти мәчеткә йөри иде, дәү әни инде гел теге ахшам намазларына, икенде намазларына зикерләр әйтеп, Коръәннәр укып, догалар кыла иде әрвахларга. Шуларны күреп инде мин үстем, әлхәмдүлилләһ. Шуннан соң инде минем әти-әнием намазга бастылар, әлхәмдүлилләһ. Инде өченче сыйныфта булганда инде намазга бастылар. Башта мин гади мәктәптә укыдым. Шуннан соң инде мине әти-әни инде минем дингә омтылышымны күргәч, инде менә Госмания мәктәбенә укырга бирделәр. Мин инде бишенче сыйныфтан алып унберенче сыйныфка кадәр анда укыдым. Шуннан соң инде менә ул вакытта, менә шул вакытта Госманиядә укыганда минем инде дингә омтылышым тагын да катырак артты. Мин инде үземә инде карар кылдым, иншалла, инде Риуга керәм дип. Һәм әлхәмдүлилләһ, менә Риуга кереп, инде Коръән ятлау бүлегенә инде укырга кердем һәм әлхәмдүлилләһ, 4 елда Коръәнне ятлап бетердем. Дин нигезләрен әлхәмдүлилләһ алдым. Шуннан соң инде Мин укытучы, Коръән укытучысы булып эшләдем инде 3-4 ел. Шуннан соң инде гыйлемне арттырыйм дип, инде кешеләргә тагын да файдалырак булыйм дип, инде җәмгыятькә күбрәк файда китерим дип, инде тагын РИУга кердем. Анда тагын 5 ел әле теология факультетында укыдым. Шуннан инде 2 ел мин гарәп илендә укыдым, Мәдинә шәһәрендә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәһәрендә. Анда гарәп теле өйрәндем, Коръән өйрәндем, әлхәмдүлилләһ. Инде монда кайтып, аннан соң инде, әлхәмдүлилләһ, инде халык инде мине сайлап, мин монда инде имам булып, инде үземнең вазыйфамны, имам вазыйфасын инде башладым, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт, Ильяс хәзрәт, гаҗәп кызыклы тарих. Гомумән, әлбәттә, дин юлы янында гаилә терәге дә янәшә. Гаилә турында да, хәзрәт, рөхсәт итсәгез, сорау биреп китим әле. Сезнең гаилә хәлегез нинди икән? Тамашачыларыбызга да кызыктыр. Һәм гомумән, имам-хатыйб ул гаиләдә нинди ир, нинди бала, нинди әти? Һәм шундый бер гомуми сорау. Бүгенге вәзгыятьтә гаиләдә чын ирне һәм Чын әтине ничек тәрбияләргә? Ул нинди булырга тиеш? Һәм бу гомумән мөмкинме? Әлхәмдүлилләһ, Алланың рәхмәте белән инде минем гаиләм бар. Иптәшем белән инде бергә кызыбызны тәрбиялибез, әлхәмдүлилләһ. Һәм әти-әни өстендәге инде бурыч, ул инде балага инде дөрес тәрбия бирү. Чөнки без инде һәрберебез дә әти-әниләр инде соралачакбыз һәм безнең инде максатыбыз, әти-әнинең максаты инде үзеннән соң инде догачы балалар калдыру. Чөнки бит инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә шуны әйтте, кешенең ди үлгәч ди бөтен гамәлләре киселә ди, иллә дә мәгәр ди шуларның берсесе ул да булса догачы бала. Менә бу инде безнең инде иң беренче максатыбыз булып тора. Балаларыбыз инде чыннан да бу дөньяда да бәхетле булсын дип, инде киләчәктә дә, инде ахирәттә дә бәхетле булсын өчен дип инде тырышабыз. Һәм дә инде һәрбер әти-әни шунарга инде инде игътибар бирергә тиеш бигрәк тә. Теге мал, мал ягыннан гына түгел тәрбияләү, инде рухи яктан да инде дөрес ислам тәрбиясе бирү өстендә эшләргә кирәк. Рәхмәт, Ильяс хәзрәт. Киләсе соравыбыз шундый булыр, Ильяс хәзрәт, мәчет имамы мактаулы исеменә, әлеге күркәм Өмет мәчетенең имам-хатыйбы исеменә сез ничек килдегез һәм әлеге исемнән күңелегездә горурлык, шатлык хисе бармы? Шатлык хисеннән күбрәк инде монда җаваплылык хиседер. Әйе, чөнки без инде имам, имам кешеләр, алар инде әлбәттә җаваплы, инде мәхәллә өчен, инде кешеләргә инде күркәм холыкны, шаклыкны таратыр, таратырга, таратканда, чөнки без бит инде соралачакбыз аның өчен Раббыбыз каршында, беренчедән инде ул инде җаваплылык хисе, Шатлык хисе нинди яктан? Әлхәмдүлилләһ, инде мөмкинчелек, менә монда биш вакыт намазны инде башкарырга, әлхәмдүлилләһ, кешеләргә инде хәерлекне өйрәтергә, инде гыйлем өйрәтергә мөмкинчелек бар. Шунарга инде Раббыбыз, Раббыбыз, Раббыма инде бик мин шөкерле, әлхәмдүлилләһ, шуңа инде мин шатланам, әлхәмдүлилләһ. Аллага шөкер. Һәм хәзрәт, безнең татар халкы имам-хатыйпларны, хәзрәтләрне, имамнарны бик ярата, хөрмәт итә. Бездә алар бик зур кеше исәпләнәләр, әлхәмдүлилләһ. Аларда чиста кеше күрәләр, хәтта әүлияләр күрәләр дип тә әйтер идем. Һәм, әлбәттә, бу сорауда сезнең өчен, Коръән хафиз булган кеше өчен дә кызык булыр иде. Ә чынлыкта, хәзрәт, мәчеттә имам-хатыйп булып эшләү, динеңә хезмәт итү, ул нинди эш? Гомумән, өеңә кайтып кереп, гаиләңне күреп буламы? Һәм, гомумән, буш вакытларың буламы? Әллә мәчеттә эшләү ул тәүлекне 24 сәгатен динеңә хезмәткә багышлаумы? Җавап биреп китсәгез иде. Әйтеп киткәнчә, инде имам эш ул бик җаваплы эш. Әйе, һәм инде 24 сәгать тәүлегенә инде элемтәдә булырга кирәк, чөнки төрле вакыйгалар була бит инде, кешеләр шалтыраталар, инде җавап көтәләр һәм инде тырышасың аларга матур иттереп инде җавап бирергә. Имам кеше инде ул тырыша гел инде кешеләргә файда китерергә, мәсәлән, мөмкинчелек булса инде дәрес бирә, мөмкинчелек булса инде вәгазь, вәгазьләргә инде мөмкинчелек булса вәгазь, вәгазь сөйләргә кешеләргә. Э, әлхәмдүлилләһ, инде гаиләгә дә вакыт җитә. Төрле вакытлар була инде. Кайвакытта инде мәчеттә булырга туры килә. Анда инде эшләр бар. Инде ләкин гаилә турында да инде онытмыйбыз. Гаиләнең дә инде хакын үтибез, әлхәмдүлилләһ. Хәзрәт, имам-хатыйп булып эшләүдә иң мөһим сыйфат кешедә нинди, сезнең өчен? Иң мөһим сыйфат ул да булса йомшаклык, мәрхәмәтлек һәм сабырлык. Шул сыйфатлар инде. Мин шулай дип уйлыйм. Хәзрәт, сез Коръән хафиз, әлхәмдүлилләһ. Тамашачылар өчен дә әйтеп китик, белмәгәннәр өчен, Коръәнне тулысынча яттан белгән безнең галимебез буласыз. Коръән хафиз эшендә, Коръәнне ятлаганда Иң җиңеле кайда булды да, иң кыены кайда булды сезнең өчен? Иң кыены инде ул, әлбәттә, беренче вакытта инде, беренче адымнар ясаганда. Инде кайвакытта инде шундый вакытлар була, калдырасы да килә иде. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһтан рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә ныгытты, сабырлык бирде. Инде Коръәнне инде тулысынча инде остазга тапшыргач, менә шул инде иң җиңел дип әйтик, иң инде шатлыклы вакыйга булды минем өчен. Тапшыруыбызны яшь тамашачылар да карыйдыр. Хәзрәт, бүгенге яшьләр мәктәпне тәмамлагач, әлбәттә, дөньяви белем сайларга күнеккән. Безнең якларда шундый гадәт. Ә гомумән алганда, дини белем һәм дөньяви белем алдында калганда, ничек яшүсмергә дини гыйлемне сайлау ягын әһәмияткә алырга? Ничек яшь егет-кызларны имам-хатыйп, абыстай булу һөнәрләренә җәлеп итәргә? Сезнең имам-хатыйп буларак моңа бер киңәшегез бармы? Әлбәттә инде, нинди генә инде һөнәр бала сайласа да, ул инде, бу инде әти-әнигә кайта, инде балага инде дин турында сөйләргә, аны дин белән кызыксындырырга. Инде ул андасын инде һәм инде менә шул һөнәрләр белән теге имам, имам-хатыйп булу, мөдәррис булу, инде шул кызык, кызыксындырырга баланы, әгәр дә инде ул тели икән инде, әгәр дә анарга кызыксыну уяна икән, ул инде ул юлны сайлый. Бөтен кеше имам булмый, әлбәттә, бөтен кеше мөдәррис тә булмый. Ләкин инде Син, мәсәлән, әгәр дә врач булсаң да, инде, инде инженер булсаң да, син инде дин гыйлемен өйрәнүне инде калдырырга тиеш түгелсең. Чөнки син бит инде андасын әни буласың, әти буласың, шул гыйлемнәрне инде андасын балаңа җиткерәсең. Шушы күркәм Өмет мәчете турында да сөйләшеп узыйк әле. Ул нинди юнәлештә эшли? Мәхәллә халкы еш кушыламы әлеге эшкә һәм гомумән алганда әлеге мәчетнең киләчәген нинди итеп күрәсез? Имам-хатыйб җавабы. Мәчетебездә, әлхәмдүлилләһ, укулар алып барыла. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде җәй көннәре балаларга инде лагерьлар уздырабыз. Абыйлар, апалар өчен дә инде дәресләр уздырыла монда, әлхәмдүлилләһ. Рамазан аенда безнең инде күңелле уза. Инде ифтарлар уздырабыз, әлхәмдүлилләһ, һәр көн ифтар. Инде 150 кеше, 150 кешегә кадәр инде монда халык җыела, әлхәмдүлилләһ. Бик күңелле уза, таравихлар инде укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Җомгаларга инде бер 50-60 кеше киләләр, әлхәмдүлилләһ. Инде биш вакыт намазга 10-15 кешеләп җөриләр, әлхәмдүлилләһ. СВОга да, әлхәмдүлилләһ, безнең инде мәхәлләбез инде ярдәм итә, катнаша, инде булыша. Продуктылар, акча белән, әлхәмдүлилләһ, кем ничек булыша ала, ярдәм итәбез. Үзегезнең шәхесегезнең Ильяс хәзрәт Сабировның киләчәккә планнары нинди? Ул әлеге Өмет мәчете белән бәйләнгәнме? Әллә гомумән сез диннең һәр өлкәсендә дә хезмәт итәргә әзерме? Киләчәкне инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә генә инде белә һәм мин инде үзем инде менә үземне ничек итеп күрәм инде киләчәгемне инде ул имам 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 эшендә генә түгел, гомумән инде милләтемә, инде җәмгыятькә файдалы кеше булып булуымны инде телим һәм шунарга инде омтылам, инде шәхес булып инде киләчәктә дә инде дәвам итәргә, үсергә. Чөнки әгәр дә кеше үсми икән алга таба, инде рухи яктан, инде шәхес буларак, инде ул артка таба аның инде бар, баруы да мөмкин. Бу инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең кулында, ләкин кеше инде сәбәп куярга тиеш. Тырышырга. Хәзрәт, ә гаиләдә кызыгызны ничек тәрбиялисез? Аңа нинди дини тәрбия бирәсез? Кечкенәдән бирле инде бала, балалар, кызыма инде тырышабыз теге дини китаплар укырга, инде дини кыйссалар, күбрәк инде Коръән тыңлатырга, кая гына бармасак та без инде Коръән кабызабыз. Ул Коръән инде инде теле ачылганнан бирле, әлхәмдүлилләһ, инде Коръән, Коръән укырга, Коръән укый. Аллаһ Тәгалә беренче сүзләр дә Аллаһ булды, Аллаһның рәхмәте белән. Шулай иттереп тырышабыз инде нитергә, дин турында сөйләргә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында сөйләргә тырышабыз. Шулай иттереп инде Аллаһның рәхмәте белән тәрбиялибез. Амин, шулай булсын. Хәзрәт, акрын гына тапшыруыбызның ахыргы соравына да килеп җиттек. Аны фәлсәфи сорау иттереп әзерләдек һәм мөмкин булса шундый ук фәлсәфи җавап та көтәр идек. Ильяс хәзрәт Сабиров, ул кичә нинди кеше иде дә һәм иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана? Сездән фәлсәфи җавап. Кичә инде мин Аллаһ Тәгаләнең колы булдым һәм инде киләчәктә дә Аллаһ Тәгаләнең колы буласы киләм. Үземә генә түгел, инде кешеләргә дә файда китерүче кеше булуымны телим инде. Үлгәнчегә кадәр бу үзем, мин үзем өчен инде шундый менә тормыш максаты куйдым, Аллаһ Тәгаләнең инде ризалыгын алырга һәм кешеләргә инде файдалы булу. Амин. Рәхмәт сезгә, Ильяс хәзрәт, бүген безне Өмет мәчетендә каршылап, кунак иткәнегез өчен, әлеге тапшыру өчен аерым рәхмәт һәм биргән җавапларыгызга тамашачылар исеменнән, үзебез исеменнән олуг рәхмәтебезне җиткерәбез. Әле шушындый матур очрашулар, иншаллаһ, алга таба да насыйп булсын иде. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһтан рәхмәтләр яусын сезгә. Әмин. Вә алейкумассалам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бергә-бер тапшыруының бүгенге чыгарылышында без мәркәзебезнең Өмет мәчете имам-хатыйбы Ильяс хәзрәт Сабиров белән аралаштык. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәеп вакыйгалар да байтак булган икән. Коръән-хафиз белән аралашуы гаҗәп кызык булды. Ә без сезнең белән, иншаллаһ, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!